Қолыда баладақ, янда хатын, қайғы хәсірәт, келмә яқын. Нәрсе? Нинди жер бұл? Бик шәп жер бұл. Авторы Инсаф Гайнуллин. Башқарушысы да Инсаф Гайнуллин. Әйе. Ештікен бар. Мені қазір аның білән яқыннан яқын таныша шақпыз құрметлі. Тамашачыларыбыз. Сәлем, дуслар. Йылдызлау ашық тапшыруында бүгін қадірлі қонағыбыз, Шистайдан келген қонағыбыз Инсаф Гайнуллин. Исәнмісіз? Исәнмісіз. Неше келдіңіз? Жүзіде исәнмісіз Артем. Бек ұшатман сізіне бүгін экран аша түгіл, шыншынлап көруіме, мені шылай көзге көз қарап, сөйләшіп. Оралашып. Утрубыбыз пайдаға болсын еді, көңілі өтсін еді, біздің тамашашыларыбызға шасын. Бек шулай. Дилекті баслап жібек. Башлыйбыз, дұстлар. Башлыйбыз. Міне, Шистайда сіз бетінде шынанда бек тонылған автор башқарушы. Татарстанда әлі сіздің бірін танышып қана келелер. Міне, сіз өзіңіз қойсы яқлардан нешік ижат ете башладығыз, өзіңіздің ижатығыз тұрында сүйлеп кетсеңіз еді. Қазан тамашашы үшін. Минем әтиенем Мамадыш районынан болса да, мен тумышым бойынша Шистайдан өземне нәйтеге мишәрләр арасында свой парин деп йөрем инде. Шистай мишәре. Шистай мишәрене әвреліп біттім, хатыным да мишәр, дусларым, танышларым да мишәрләр еме. Шуңа күрә бик күңелле Шистайда яшәүләр бик скучать не дают, дегендей. Шулай яшәп ятабыз, Шистайда тудым бит инде, үстем, балалар бакчасын, мәктәпне, Шистай совхоз техникумын тәмамладым. Шулай тора бара, аннан соң балачактан шигырьләр, хикәяләр язгач, шуны искә алып, бер көнне қалың ғына дәфтерімні алдым да, Шестай поиски известий, Шестай хабарлары газетасына кеттім. Бәлкі көрерлер, танырлар, нешік болса да бәлкі язмамны ұрнаштырылар деп. Әйе, көріп алдылар, шырылармны ұрнаштырдылар, аннас мәр шылай кіріп кеттім. Шестай поиски известий да корреспондент болдым, параллель әрәвіштә сәхнәдә жырлыйым башладым. Демәк, сез жыршы, шағыр, язушы, һәм дә журналист, шулай бит. Шулай. Сез бер жирле нәшәлниккә эш сорап кергәч, ул сезгә нәрсә дигән? Син бит жырлый һәм яза гына беләсең дигән. Сез чындан да, чын мәгънәсендә иҗат кешесе, шулай бит. Менә журналистика белән җыр өлкәсен икесен бергә үреп бару җиңелме, әллә кыенмы? Ничек менә шушы ике өлкә турында сөйләшергә? Әйе, чындан да шундый хәл булды. 2011 елда Шестаповский известидан китәргә туры килде, төрле сәбәпләр аркасында. И шулай итеп эшсез калдым мин. Хәтта түгәм Шестаповский совхоз техникумда укыган елларымны искә төшереп, ярты ел Шестаповский элеваторда монтер булып та эшләргә туры килде. Теге настоящий мужской коллектив белән танышырга туры килде. Нәрсе деп әйтем инде, аралаштырып бару түгелдер инде ол. Ол теге алар минем ике канатымдыр инде. Жыр белән журналистика. Әйе, сез бер интервьюда да язгансыз, журналистика минем әтием, ә жыр минем әнием дип. Шулаймы? Шуннан да шулай, чөнки әнидән киләдер инде ол моң. Име ул теге бишек жырлары аша, теге әтидән инде ул теге фикерләү сәләте киләдер инде, име теге фикер тудыру. Аның кайсы бер барыбыр якынракмы күңелгә? Әллә алар икесе дә бер тигезме? Ну, барыбер дә жыр якынрак тор инде ул һәр кешегә, теге әни
якын булган кебек, җир якынрак. Җир якынрак тора. Ә журналистика өлкәсендә менә сезнең күп кенә мактаулы исемнәрегез бар бит. Менә шул турыда сөйләп китсәгез иде, Бәллүр каләм иясеме әле сез? Әйе. 2001 елда Бәллүр каләм профессионал журналистлар бәйгесендә лауреат исемен алган идем. Менә 2015 елдамы 2015 елда Кыяш Тимбекова исемендәге муниципаль премия лауреаты булдым. Көп инде анда дипломнар да бар инде. Жыр өлкәсендә дә шулай ук сезнең җиңүләрегез бик күп, ләкин без аның турында инде соңрак сезнең клипны караганнан соң сөйләшербез, дәвам итәрбез. Кадерле дуслар, Гонг ТВ каналында Тугрылык клибы. Әйдәгез карыйк. Ирешмәскә өйрәтә, нақы торырға килгән давылларға. Сығылмасқа сынауларда, қайғыларда, сырхауларда, үзіңе хәр вақыт туғыры қалырға. Туғыралы Дусларыңның нық қолы, ғайләңнің именілігі, бәхетлі болу мүмкінілігі. Туғыралық, әді-әдейін рәхмәті, кішілерінің зұр құрмәті, мұл құдіреті Аллахының, ризалығын алу аның. Аққыш езе күлді, ұшағынлар алар бізге. Туғыры ихлас, мәхәббәт құшларда. Ана баласын ярата, қарашы бүлән жылыта. Шәшәк-шәшәкке үрілгендей тұрларда. Туғырылы Дусларыңның нық құлы, ғайләңнің именілігі, бәхетлі болу мүмкінілігі. Шиста булсын, иман нуры белән тулсын, йөрәгең көйләнсен яхшыга. Тугры бул үзеңә, вәгъдә иткән сүзеңә, гаиләңә, дусларыңа, һәм Аллага. Тугрылы Әйләңнің именілігі, бәхетлі болу мүмкінілігі. Туғыралық, әді-әнің рәхмәті, кішілерінің зұр құрмәті, бұл құдіреті Аллахының, ризалығын алу аның. Туғыралық, ол сенің туғы юлың. Тугрылық,
синең туры юлың. Ул синең туры юлың. Бик шеп клип килеп чыккан бик уңышлы җыр, үзенчәлекле җыр, заты бигрәк тә сүзләре бик мәгънәле. Мондый җырлар хәзерге вакытта бик сирәк, шуның өчен сезнең кулыгызны кысасым килә. Бик ошады, бик ошады. Менә бер шулай ук инде язгансыз, Чистай шәһәрендә оешкан Сөмбел татар халык җыр һәм би ансамбле иҗатындагы мөһим роль уйный дип белдерәсез үзегезнең иҗатыгызда. Төп иҗат юлыгыз шунда башландымы сезнең? Әйе. Әлеге ансамбль безнең 22 ел элек оештырылган иде. Ул вакытта Чистай мәдәният бүлеге идарәсе начальнигы Рафик Абдулхаевич Ахматов бик зур тырышлык куйды. Алабуга мәдәният училищесыннан Вячеслав Алексеевич Митрофанов дигән бик тә күренекле педагог, баянчы, баянчыны махсус Чистайга шакыртып, шундай зур гына җыр һәм бию ансамбле оештырып җибәргәннәр иде алар икәүләшеп, Сөмбел исемле, һәм мин ул коллективка 2007 елны килеп, 97 елны, 97 елны хәтта килеп кушылдым, һәм шул дәвер мин анда. Бүгенге көндә дә сез анда иҗат итәсез. Инде ул Сөмбел ансамбле белән хайран гына исемнәр дә, лауреатлар да булгансыз. Менә иң якыны кайсысы булды? Әйе. Иң зурысы дип әйтим инде, иң күңелегезгә якын булганы. Ишеннән дә ансамбль белән күп кенә конкурсларда катнаштык, күп кенә шәһәрләрдә булдык, Мәскәүләрдә, Астраханьләрдә, Волгоградларда. Күп инде Новосибирскиларда, әлбәттә инде күп кенә конкурсларда катнаштык, бөтен Россия, Татарстан. Әмма дә ләкин иң истә калганы ул 2003 елда Илхам Шакиров исемендәге халыкара татар җыры конкурсы оештырылган иде. Беренче тапкыр менә шунда катнашу зур хәтирә калдырды. Ул барыбыз өчен дә теге пик иде инде, теге безнең мөмкинлегебезнең иң югары ноктасы булды. Анда без бердән бер үзешчән коллектив буларак лауреат исемен алдык. Анда 8 төрле жанрдагы 8 җыр тәкъдим итәргә кирәк иде. Анда капеллада җырларга, татар халык җырларында, композиторларныкында, анда безнең ансамбль ул 4 тавышка җырлый, шуңа күрә бик зур эш башкарылды, һәм Илхам Шакиров җитәкчелегендә мәртәбәле жюри безгә шундый зур исем бирүен, әлбәттә, инде без бик тә шатландык, һәм әлеге исемне горур йөртәсез. Ярышсың җиңүегез булмасын. Ә менә 4 тавышка җырлыйбыз дидегез, ансамблегездә ничә кеше? Ансамблебездә төрлечә инде. Анда хор бүлеге, бию бүлеге аерыммы? Әйе. Хор бүлегендә ничә кеше була? Якынча. Ну, таша 16 кеше. 16 кеше. Димәк, сез 97 елда беренче тапкыр сәхнәгә аяк баскан булсагыз, хәзер инде 20 ел дигән сүз быел. Һәм менә сез беренче елдагы чыгышларыгызга күз салып, бүгенгесе белән чагыштырганда нинди аермалыклар күрәсез? Канәгатьмесез, әллә инде беренче елларда эх, әзрәк кыйлык җитеп бетмәгән дигән нәрсәдер бармы? Нинди хисләр кичерәсез? Менә үткән ел видеоларын караганда. Әйе, менә бик теге урынлы сорау, күптән түгел генә хатын белән теге иске видеокассеталарны барлап алган идек. Теге кассеталар заманасы бетеп килә дип инде теге читкәрәк куябыз бит инде аларны. Шунда бер язма кулга эләкте, анда чыннан да шул 97 елны ансамблебезнең 3 еллыгында төшерелгән концерт программасы язылган иде, и шунда минем беренче чыгышым. Бик кызык иде инде аны
қорау тәрі, әнай, бір шыбыш көбірінде, бір бәпке көбір тәрі қоя отлағаныңны білмейсің, әсәсләгәніңні білмейсің. Үшіннан да шулай болайынды, қоршапта қолғансың енді, тәрі жығылымнары да болмаған бетін ұл вақытта, тәрі тәжірібе білән, тәжірібе көзілігіннен қорағаннан соң, Ахамна мында дөрес жырламаған, мында хата киткен деп те айтасың инде. Милизмнарда жетіп бітмеген инде ол вақытта. Мәдәләкен шул Вячеслав Алексеевич Митрофанов тырышлыгы белән бүгенге көндә Аллаһка шөкер деп кенә айтасы кала. Демәк, иҗатыгызда Митрофанов исемле кеше бик зур урын алып тора инде. Әлбәттә, әлбәттә, ул тәрбияче дә, ул киңәшче дә, ул безнең әти ролында енді. Нәрсә болса да, ең бірінші Аңамыра жағы айтабыз. Әмін 97-ші ілі қатлік сіздің ғылмен сәхнеде жырлағаныңыз йоқ еді ме? Ейсе, сіз бірер бейрәмлерде жырлағаныңыз бар еді ме? Нешік шылай жырларға жүрәт еттігіз? Шушы йоға кіріп кетірге? Бік қызық әйбәр еді енді ол деген балашақтан жырларға деп қиялланып яшасам да жігіттер ұялшан бала болып өскенмендір енді көремсің жігіттер не жетмеген енді қиюлық жетмеген солай да әпеттіке шол Шитопольские известия бір бейрем уақытында мәселер жырлап көрсеттім де мұнда бір коллегам Сайма апа іштіп алды да и қайтып еріне сөйлеген Хайдар абыға. Хайдар абый Гатин шахарыбызда бик көрініклі шахыс еді, жәмәғат ішіліклісі, шулай шағыр, жырлар авторы. Ол менің яңға келіп әйдәлені кәш, мен шындай мүмкінлігін бар екен, әйді жырлап қарек, ішіліп қарек деп, аның гүлдер ансамблі бар еді шахарда. Мен да ол ансамбліға бір-екі мәртебе бардым, да көбісінше әби шәбилер дегенде, жеті мені бек көңілі түгілейді алар білен. Шыңа көре айттым да, айтан Хайдар абый, мен бүтән ермі мен деп айтан асар. Мен сімбілге көшем, анда еші қызлар көбірек деп. Мен солай болды да. Яхшы. Мына иҗат эшендә дә гомумән дөньяда да якын дуслар кирәк, шулай бит. Кемнәр белән иҗатташлык итәсез? Бик матур сорау. Мин Аллаһы Тәгаләгә бик зур рәхмәтлемен. Минем иҗат юлымда Альберт Галимуллин дигән кешене очратканы өчен. Альберт Галимуллин ол профессионал композитор, жырчы, шапкан аранжировщик, әлі міне бүгінгі күнде клиплар да түсірген, башлаған, бик те талантлы жігіт, и солай тұры келді, ол мені ярты сөзден аңнады, нәрсе мені керек, нинди аранжировкалар керек, нинди стильда, нинди инструментлар, у минем күңелемне, жанымны туйып алды, күреп алды, һәм без менә аның белән бүгенге көндә 6 җыр ясадык. Моны сүзләрдә кие дә сезнекеме, әллә кайсыдыр бер җырның кие Альберт Галимуллиндә? Кие дә сүзләре дә минеке, аның аранжировкасы и тавыш яздыруы. Шуңа күрә алдағы күннәрдә дә аның белән әлеге иҗатташ иҗат дуслыгыбыз аерылмасын иде. Менә шулай бергә иҗат итсәк, бик тә рәхмәтле булыр идем аңа да, Аллаһ Тәгаләгә дә. Шулай фикердәшләр булу бик әйбәт. Шулай ук тагын бер егет турында әйтеп үтәсем килә. Ул үзе шестай егете, бүгенге көндә мәйдан каналында эшли Әнәс Хисматуллин. Ул миннән күп кенә яшкә яшрак булса да, әмма шундый
түплігіне, ақылығына егет, аның білен әр уақыт кенгершілершіп бола, хатта енді болса да сұрау туса да, ең бірінші мен ана салтыратам, әнес барат, нәрсіндей сұрау бар еді, проблема бар еді, сен неше халитар едің бұл проблеманы деп. Шынки бүгінгі күндәрі яшылар алар бек үжәт кішілер алар, бек ақылы кішілер алар бек түгәл ойлайлар. Біз тіге қашық тұтып өстер алар бүгінгі күнде компьютер, ноутбук, планшет, телефон тұтып өстер. Шынкер аларының фикірләуләрі де нәршінді үрәйі өзіге түгәл тиз заманша. Яры, йолыңызда һәр вакытында шундый иҗатташ дусларыгыз, якын кешеләрегез күп булсын, Ходай. Ярдәм итеп торсыннар. Менә инде җырчы буларга теләгез зур икән, җырларга, танларга теләгез күп икән. Инде төрле җирләрдә чыгыш ясарга кирәк бит, шулай бит. Ниндидер бәйрәмнәрдә, Казанда, Мәчистайда, төрле районнарда, шуңа күрә менә хәзерге вакытта нинди зур вакыйгаларда катнашканыгыз бар? Зур вакыйгаларда Бәлки, менә шәһәрдәге нинди ранда шәһәр көне, бәлки менә шундый бәйрәмнәрдә сез җырлыйсызмы? Озак еллар катнашып килдем, һәр бер шарада, кая шәһәрләр шунда бардым. Авыл дисеңме ул, катлар якта дисеңме, балалар якта дисеңме, психоневрологик интернат дисеңме, бик теләп катнашам, чөнки бөтен җирдә кеше, бөтен җирдә тамашачы, бөтен җирдә көтәләр, тыңлыйлар, аннан соң рәхмәт сүзләрен белдерәләр. Ул бит инде безнең максатыбыз, безнең бурычыбыз шул бит инде. Бу бит инде хәйриячелек дигән сүз. Бәлки шулайдыр да инде. Әйе, әлбәттә ул картлар йортындагы кешеләрнең күзләрен күрсәң, аларның рәхмәтле йөзләрен күрсәң, менә шуннан да кыйммәте юк аның чыннан да. Дөрес әйтәсез. Әйе, шулай да менә сольный концертка күчсәк, шундый теләк белән янасыздыр бит. Әйе, Аллага шөкер, биш сольный концерт үткәрдем, шестайда. Менә ноябрь аена 6-сын планлаштырып куйдык, әзерлек эшләрен алып барабыз, Аллаға тапшырып, барысы да жайлығыла, оңышлығына барып шығарды. Амин. Қозанда қошан күтік сізді? Енді 6 концерт жистайда өткен, енді бірерсін бұл садап келіп көрсетігіз енді бізге. Багажығыз дұрген сіз, Қозанда қошан күтік сізді? Қозанда, білмемен де, Қозанда концертлар өрістіру үшін анда, нетігі, ұзақ ақшалар, ұзақ продюсерлар керекті мұнда. Тілек бар енді, әлбетті, шылай бет. Тілек кертелер де бар. Тілек юк төгіл енді ол, тілек боларға тиіс пе енді, мақсат білен, планлар білен. Ешерек, қиялырек. Бірінші жырығызны сіз тұрмыш іптешігіз Лилия ханымға бағышлағансыз. Ол сізнің тұрмышығызда түп түрегінде оңлау бұзша, шылай бет. Дұрыс. Біз аның білен күптән түгел генә таныштык, менә 8 майда 2 ел була өйләнешкәнебезгә. Бер-беребезне соң таптык, әммә дә бу соң килгән мәхәббәт ул үтә дә нык, үтә дә тәгә акыл белән, тәгә Аллаһы Тәгалә тарафыннан яулырылған мәхәбәттер деп ұсаныйым. Ол менен біразға үлкенірек кіші, әмә мәхәбәттен ұзымыш үгін дегендей. Шылай тұры келді енді, бір-бірімізді яраттыштық, ғашық болдық, бір-бірімізден басқа яши алмайбыз. Әлбетте Лилия тірек. Илхам шығанағы, таяныш. Әлеге тапшыруға жіберген уақытта да сондай жылы сөзлер айтты, сондай
бакса яхшы булыр, бакса матур булыр, дулкынланма тегесе мынысы. Әлбәттә шулай булачак та. Рәхмәт, әйе, шулай булачак та. Нәрсе әйтергә? Иң мөһиме соң килде дисез мәхәббәтне, иң мөһиме килгән бит әле Аллаһ. Әйе, Аллаһ шөкер. Әйе, шуңа күрә менә тормыш иптәшегезгә мәхәббәтегезне еш аңлатып торасызмы тормышта? Гадәттә бит гел яратам, яратам дип торсаң, аның тәме бит әдиләр. Сез ничек уйлыйсыз? Әйе, ул дөрестер дә инде. Әмма дә, ләкин үзеңнең хисләреңне белдермичә тору шулай ук дөрес. Түгелдер, әмма әлеге хисләреңне белдерер өчен индидер кызык табарга кирәктер, мәсәлән. Романтик истәргә. Романтик истәргә, ни, СМС җибәрәсең икән, ни дә булса, шигъри юллар белән, сине яратам дип, теге язып җибәрәсең бетендә. Яисә инде булса, матур ашамны кызык пешерәсең, мен гомен үзем ашарга пешерәм, яратам камыр ризыкларын әзерләргә яратам, шуңа күрә төрле-төрле шундый сюрпризлар. Димәк, сез бик романтик. Ясым, теге, мәсәлән, балкон астында җырлаулар, серенадалар. Әйе, ансы да юк түгел, ансы да булды, ел чыгларда булды. Мәсәлән, теге, кишке аправолкага чыгабыз да, мәсәлән, инде дәвасам абаганада. Чәчәк аннан үзәсең дә йөрәсең. Әйе, чәчәк банда фриткама, әйе, инде бирәсең дә зөп бирәсең дә. Бу бит безнеке түгел, ничек нитә сана соң ашып бар да юк, анда яраткан лилия дип язылган. Менә ничек, әйбәт. Инде хатын-кызга чыннан да игътибар булырга тиеш. Һәр вакыт яратып торырга кирәк. Лилия исеме үзе дә чәчәк дигән сез шуңа күрә лилиягыз. Гомер буе шулай чәчәк атып торсын сезнең. Менә минем сөйлисем килә. Ничек кайда күрештегез, кая танышып киттегез, сезне концертыгызда күреп алдымы? Ул танышкан шул мине белгәндер инде. Юк, белмәгән ул мине яхшы булганын да белмәгән, журналист булганын да белмәгән. Без аның белән кунакта таныштык, безнең уртак дустыбызда кунакта таныштык. Менә шуннан ничектер агалашып киттек. Ул да чистай кешесе. Ул да чистай кешесе, ә менә ничектер менә юллар не айрым булган. Вакыты җитмәгән. Вакыты җитмәгән булгандыр инде. Ие, ул үзе әйтеп куя. Эй, хум. Кояй булдың син. Ие, кояй елгәсен син бер 5-10 ел элек дип. Менә әниегез турында сорамакчы булам. Лилия ханым, бер мәхәббәтегез булса, тормышыгызда тагын бер иң кадерле хатын-кыз әлбәттә әниегез булган. Шулай бит, бик күптән түгел генә авыр шир аны арабыздан алып киткән. Ләкин сез аны бик җылы хисләр белән искә аласыз, интервьюларыгызда да менә шушы җылылык мөнәсәбәте сизелеп тора. Аның турында да бер-ике сүз әйтеп китсәгез иде. Әйе. Биш ел без көрәштек шул шир белән, рак белән, әмма дә ләкин рак җиңде. Шулай да әнием 81 яшен тутырды. Яшәсен яшәгәндер дип тә әйтергә була инде. Ул мине ялгызы гына тапты, соң тапты, 42 яшендә тапты ул мине. Шуңа күрә теге шатлыкны да кайгыны да без бергә бүлешеп яшадык. Ул инде һәр вакыт булсын дип тырышты, теге эшләде. Мин дә күпчелегедә ялгызым идем. Вот шулай инде иң якты хатирәләр калды күпчелеге. Бала чактан, ул вакытта әле ул яшь иде, чибәр иде, таза иде, елмая иде. Соңгы елларын инде әлбәттә теге авыр характерда күренә башлады, бик җиңел түгел иде.
Шир үзіне кіреткен дірінде. Әй, әлбәтті, әлбәтті. Әрі орын өжмақта болсын бүгінгі шушы іске алуы біз аңа дұға болып барып ерішсін. Міне, әнегізді сіздің үшін бек көп құрбанларға барған, ләкін сізді бек зұр құрбанға барған, сіз әнегізді қолдырмас үшін, елғыз қолдырмас үшін, сіз қазанда сізге тәғдім еткен карьерадан баш тартқансыз. Шылай бет. Сіз өкінмейсіз мі мені шушы, шынды адым ясаған үшін? Бәлкі қазанда ижат еткен болсағыз енді көптен, көпке танылғанырақ артист болған болар едігіз? Шылай, әйе, тәғдімнер көп болды. Қазан университетінде оқыған уақытта журналистик үлкәсінің кетерге, бұл ижат үлкәсі бойынша да кетерге, әмі де әләкен әнені аташылап болмайды. Кереш істігі қатып кеттігіз. Мен әнеге бұрышлы, әнеге онда болырға әтейшмін деп, шестерға, қайтарға. Мәжбүр болдым. Йоқ, өкінмейм. Мұнда өкініш болуға тиіш түгілдір енді. Жизн не имеет осозлагательного наклонения деп айталар. Шоған көрі, нешек бар осылай болуға тиіш болғандыр енді. Шолай. Әлі мен қазанда ешеген болсағыз, бәлкі қадірлі лилиегізін ұшыратмаған болар едіңіз. Шолай, шолай. Ижат үлкәсінде профессионал болуға керек дейсіз. Мәселен, енді журналист боларак сиз шын-шыннан профессионал, сиз аңа укыгансыз, сиз ушуну билесиз. Жырчы боларак мына ул профессионализмни ничек үстүрөсүз? Ничек деп камиллештиресиз жырларны? Кабатланып кабатланырга да мүмкүн, кабатланмаска да керек. Шуңа күрө анда инде шул татар халыгын жырларын иранны фольклорны үйреніп, дүния күлем классиканы тыңнап, музыка жәвхәрләрін тыңнап үйреніп, шулай камилләшәдер инде ул кеше. Әлбәттә, һәрбер өлкәдә профессионаллар эшләргә тиеш, әмма дә ләкин иң беренче Аллаһ Тәгалә тарафыннан ниндидер сәләт, ниндидер мөмкинлек иңдерелгән булырга тиеш дип уйлыйм. Ие, һәм бу сәләтне сезгә мулдан биргән Ходай. Ярар, менә инде бер клип карадык, концертлар, соли концертлар ясыз икән. Киләчәккә планнар нинди? Бәлки тагын берәр клип төшерергәдер. Инде Казанга әлегә киләр бибез дип әйттегез, ләкин хыялыгыз да бар. Әйдәгез әле алдагы планнар белән дә уртаклашыгыз әле. Әйтәгә әйтәләр бит. Аллаһ Тәгаләне көлдерәсең килсә, планнарыңны сөйлә дип. Әмма дә ләкин кеше максатсыз, планнаксыз яшәмедер инде, барыбер. Әйтеп үткәнемчә, менә ноябрь аенда шәһәрдәге сольный концертымны нитеп планлаштырдык. Аңа әзерлек эшләре абага бүгенге көндә шулай ук клип турында да уйлыйбыз. Нәрсә тапшыру башында атаңлап утырган җырга бәлки матур гына шаян гына клип булыр дип тә өмітләнәбез. Бәхетле ир жыры деп аталады. Бәхетле ир жыры деп аталады. Шынап та гел бәхетле хатын, бәхетле кыз шундый җырлар язалар. Менә бәхет ир жыры язганнар шәп бит, ә? Әйе. Әйе. Бүгенге көндә менә Шестаевызда Айсулла Мехаҗева дигән талантлы гына шагыйрә, язучы яшәп килә. Ул инде теге ничек дип әйтәм, авыл кешесе инде, гади кеше, әмма дә ләкин бик матур, бик үтемле шигырьләр, хикәяләр яза. Менә аның китабын шагыйрьгә әзерләнеп йөрибез, һәм миңа инде ул редактор, мөхәррир. Сүз башы язасыз? Сүз башын язам инде, анда кайбер төзәтүләр кертәм. Барлыйм, туплыйм инде, менә шундый эш бик җаваплыгына шулай. Эш тапшырды, Алла бәйрәмендә апрель
айларында әлеге кита дүния көре деп үмітләнәбез. Планнар алышыннан да зурдан, ішлерегіз түрліден түрлі, біз сізге һәр башлаған ішігізді оңышылар тілейбіз. Қадірлі Лилиягіз білен тигізлікте бірге-бірге бәхітте ешерге ессін. Хәм бік зур әхмәт, мен шылай қозанымызға келгеніңіз үшін елдізлі алашық тапшыруын өзігізнің ақылы фикірлерігіз білен байытқаныңыз үшін әйе. Бүгінгі жидді сөйләшуіміз шының білен ақырына яқынлашты. Қонағыбызға бік зур әхмәт, келесі ұшырашуларға қадар. Тұрмышығызда гел игілікілік ішлеріне тұру келіп тұрсынлар. Амин, шылай болсын. Рахмет сізге. Қадірлі достар, сау болыңыз. Келесі ұшырашуларға қадар.